Манзара үзе шын қонақхана белән дәвам итә. Бүгінгі күнде Татар сәхнәсеннән радио, телевидениедан нинди генә җырлар яңгырамый. Шуларның 90% мәхәббәт турында булса, 8%-на туган авыл, әниләр, туганнар, дуслар турындагы җырлар керә. Агачлар, сандугачлар дип тә өстәр иде бәлки. Алар да бар. Калган 2% кемнәр һәм нәрсәләр хакында? Аларны соңгы арада җырчылар арасында зур ихтыяҗ булган үзенчәлекле темалар керә. Шул үзенчәлекле җыр текстлары турында аларның авторы шагыйрь Ринат Галиаскаров белән сөйләшик. Ринат, исәнмесез? Исәннәрмесез? Хәерле иртәләр. Хәерле көн, чөнки безне көндез дә тыңлыйлар, Ринат. Төнлә дә карыйлар. Хәерле көннәр алайса. Тәүлекнең хәерле сәгатендә дип әйтәсез. Менә, кайсы гына җырчының соңгы арада, соңгы 3-4 елда социаль челтәрне ачма, минем җырымны Ринат Галиаскар язды дип шәпеп куялар. Кемнәр белән соңгы араларда эшләргә, кемнәргә җырлар язырга өлгердең, Ринат? Соңгы арада эшләгән җырчылар бик күп, күбесе белән әле эшләргә өлгереп тә бетеп булмый дөресен әйткәндә, инде җырчыларга килгәндә Исә Бәдретдинова, Илназ Гарипов, Шулугаема, Гүзәл Уразова белән бер җыр эшләдек. Һәм Азат Алсуфазлыевлар, чиратта торалар дип әйтәсе килә, Илсур, Алиня Шәрифҗановлар, күп артистлар. Болай булса, Филипп Киркоровка да күп калмаган. Менә бу җырлар ничек туа? Сезнең әзер шигырегез була да аларны ошатып алыйк әле дип әйтәләрме? Яисә махсус темасын биреп сезгә заказ бирәләрме? Беләсеңме, төрлечә була, төрлечә килеп чыга. Кайракта үземнең күңел киштәсендә йөрткән шигырьләрне аларга тәкъдим итәм. Кайчакта алар үзләре тема күтәреп киләләр, әйдәгез әле менә мондай темага языйк әле дип. Бик үзенчәлекле темалар белән килгән җырчылар бар дөрес әйткәндә. Мәсәлән, Исә Бәдретдинованың чыгачак ярым әйтергә юк микән бер җыры. Нервымда уйнама әле дип атала җыр. Ул әйтә, әйдәгез шундый җыр языйк әле. Алайса шактый гына кешеләр минем нервымда уйный башладылар диде дә, и без аңа яздык шундый җыр. Әле менә үзенчәлекле дип без юкка гына әйтмәдек. Аның бәлеш турындагы, коймак турындагы җырлар барлыгын белеп. Тагын инде үзенчәлекле темаларга җырлар язганың бар, бәлки язырга сораганнары бар. Беләсеңме, Айваз, күп кенә темаларны бит шул баналь булган темаларны, шул мәхәббәт темаларын төрле яклап карарга булаймы? Төрләндерергә була, төрле бераз гына ул темага кагылмаган сүзләр белән. Мәсәлән, Илназ Гарипов башкаруындагы Курчаклар дигән җыр бар безнең. Мәхәббәт темасы, ләкин без аны курчаклар белән бәйләдек. Шулга Әбдихабировның тормыш турындагы җыры бар, күптән язылган бер җыр, миңа иң ошаган җырларның берсе Смайлик куеп елмайсам да дип атала ул. Смайлик куеп елмайсам да күпләр белмәс ихлас хисләрне. Менә шундый үзенчәлекле, бераз гына татар текстларында күренмәгән сүзләр белән бәйләргә мөмкин, аралаштырырга мөмкин бит әскилә. Көн кадагында торган социаль темаларны сез күтәреп чыгасыз. Ничектер журналистик күзлектән дә карап шулай бит димәк инде. Менә шуны әйтеп узырга кирәк, Әдиләнең соравын дәвам итәбезме? Аның бар Абзый дигән җыры. Илфак Шихапов белән заманында бик нык элемтәдә торып, аның хәтта ничектер теге дәвамчысы буларак та күрүчеләр булды. Менә бу турыда сөйләп булса, Ринат. Илфак әфәнде белән шунда Айваз беләсеңме, без бик якын дуслар идек, аралаша идек, хәтта теге каядыр булса кич белән утырганнан соң аралашып, аны кайтарып куяк та, и төннәрен әле шигырьләр язып, ул миңа үзенекен җибәреп, мин аңа үзенекен җибәреп киңәшләшеп шулай итеп төннәрне үткәреп чыга торган Илфак абый белән. Илфак абый киткәннән соң минем өчен ничектер бик авыр булды, һәм инде бер ачык хат язылды Илфак абыйга 6-7 штук тирәсе. Һәм шуларның иң беренчесе шушы Абзыйга дигән шигырь иде. Ишыга бер дип атала иде ул. Теге дөньядагы хәлләрне сорап язылган ачык хат рәвешендә. Ничек анда утка суга түләүләр киләме? Бик каты гөнаһ кылганнар чыннан да тәбәхтә яналармы дигән темалар, актуаль темаларны кузгатып, сораулар бирелгән Илфак абыйга. Менә шулайлар килеп чыккан ул, теге bir шыған темаларны шушы рәвештә күтәргән идек. Бүгенге көндә дә менә интернетта сезнең шигырьләрегез чыгып килә, шигъриятның актуальлыгы бармы бүгенге көндә? Дөресен әйткәндә, соңгы вакытта шигърияткә актуальлык арта. Мин инде үземне зур шагыйрь итеп санамасам да, мәсәлән, минем шигырьләрне дә укучылар бик күп. Директка көн саен хатлар килә, 1-2 хат килә көнгә име. Кайчан китабыгыз чыга, шигырьләрегезне тулаем кая укый алабыз дип сораулар бирәләр. Һәм инде минем шигырьләрне дә укып, яздырып, матур иттереп, кичкенә генә фильмнар төшереп, үзләренең битләренә куялар. Роликлар була инде. Роликлар итеп, ия. Галиаскарны укыйм дигән хыштык астында. Ринат, син бүгенге көндә шигырьләр язасың,
жыр текстлары иҗат итәсең. Шул вакытта хезмәт куясың әле юл төзү өлкәсендә һәм бер юлы хәтта мәҗлесләр, менә хәләл мәҗлесләр алып бару белән дә шөгыльләнәсең. Хәләл тамада. Син бик киң кырлы, кайсысы ничек вакыт җиткерәсең барса? Дөрес әйткәндә беләсезме, мин армияда хезмәт иткән вакытта 2010 Әле армияда да хезмәт иткән икәнсең. 2010 елда мин әле дә хәтерлим, кич белән ял иткән вакытта кереп утырдым да, Кубрик дип атала инде ул безнең солдатлар йоклый торган җирдә. И Аллаһ Тәгалә шушында исән сау кайтсам, нинди генә эш кушсам да, эшләр идем. Читенсенмәсен, тартынмасын һәм бөтенесен дә эшләрим дигән сүзем бар. Менә әле дә хәтерлим мин аны, әйме. И менә армиядан кайттым да, и башланды бөтенесе, җайлап кына бәйрәм алып барулар өстәлде, җыр язулар өстәлде, армияда килеп чыкты, юллар ясыйбыз, әйме. Шуңа күрә бөтенесе җыелды һәм инде Аллаһка шөкер дип әйтәм, зинахар өчен Аллаһ Тәгалә күпсенмәсен һәм инде шулай эшләргә язсын дип әйтәсе килә. Айваз, ул бөтенесенә өлгергән, әйме. Ләкин 35 яшенә җитеп, әле ул бер тапкыр да өйләнмәгән. Рәхмәт бик зур. Телевидениедә бу турыда кычкырып әйтәсе түгел инде. Бераз реклама булсын, Айваз, менә Ринат, ни өчен өйләнмәдең? Шулкадәр синең булачак кәләшең шундый вак иләк аша үтәргә тиешме? Әйдә Владимир, нинди булырга тиеш ул Ринатның хатыны роленә дәгъва кылган безне караучы, менә әлеге вакытта чәй эчеп карап утыручы кызыбыз. Мине аңлый торган булырга тиеш, әлбәттә инде шибәр булырга тиеш, татар булырга тиеш, иманлы булырга тиеш и төпле фикерле булырга тиеш. Без әлилә сизәсеңме, Мазара тапшыруны әкрен генә Гузеева ханым белән алып баручы әйдә өйләнешек тапшыруны әйләндереп куйды. Шулай итеп беренче претендентларны чакырабыз студиягә. Ринат, син үзең Балташ якларыннан туган якка кайтып килергә булса да вакытың бармы? Дип сорый Балташ кызы, Балташ егете. Дөрес әйткәндә, Балташ районы Борнагыйль авылыннан мин, әйме, авылны бик яратам. Әни белән әти яши, без инде 3 егет, 3 малай Казанда гомер итсәк тә, атна саен кайтырга тырышабыз. Атна саен килеп чыкмаса, атнага бер урыс әйтмешли точно кайтабыз инде. Кайтабыз, мунчалар кереп, әтиянене сөендереп, хәлләрен белеп, җыйнаулашып, күмәкләшеп бер әтияненең тынычлыгын бузып киләбез без дөрес әйткәндә. Һәм бүген тамашачыларга нинди матур шигырь бүләк итербез икән? Берәр экспромт бәлки бармы? Менә син бит шагыйрь булган. Манзарага багышланган. Мин телевидениегә багышланган. Мин шигырьләрне төнлә язам, әйме, иртәнге эшләр, 4 яшендә, ләкин төнлә чакырырбыз сине алайса икенче ел. Әйдәгез, менә кичә бер 4 еллык уйлап карыйбыз, Манзарага багышланган. Минем яркан әбием бар, ул Манзар тапшыруын бик ярата, Арча районы Каратай авылында яши. Бәлки аңа сәлам җиткербез, әйме. Мәсәлән, байрак иртә саен һәр татарны сөендерә Манзара. Сәлам әби. Анагымында мине карамый калма. Афәрин! Киң кырлы шәхес, шагыйрь, җырлар авторы, юллар төзүче, хәләл чаралар алып баручы, өйләнмәгән. Бу егеткә безнең 7-8 минут кына аз, шуңа күрә тагын чакырыбыз әлегә. Икенче елы юллар турында бәлки сөйләшербез, шулай бит. Рәхмәт бик зур сезгә чакырганыгыз өчен һәм инде алга таба да зурдан-зур уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт, бездә кунакта талантлы егет, шагыйрь Ринат Галиәскәр булды. Аның белән саубуллашып, иҗаты кебек шилтерәп торган Елизавета чишмәсенә юл алыйк әле.